Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Halkımız kaydağını yaşasa da, tuğan tilimizni, gırıf adetlerimizni saklap kalıda şaktı işler başkara. Alar bilen biz sizni de tanıştırıp durabız. Siz Tatarlar tapşırın qarıysız bugünkü çıkarılışta. Яңа Татар зиратының бүгінгі хәле. Күзәтү камералары куелган диләр, кыймаларны яңартканнар. Әлеге зиратны галимнәр өйрәнә башлаган. Чөнки бу гади зират түгел, 2 гасырдан артык татар мирасын саклаучы урын булып тора. Удмуртияда дини укулар. Динне без бишектән ләхеткә хәтле аларга тиеш һәм аны үтәргә тиеш. Пермь крайы ишим авылы уңганнары. Авылда халык мал асрый, игенчелек белән шөгыльләнә, ләкин кайберләр элегелектән инде безнең авылда да шулай ук кырт караганнар. Тукай районыннан милли жанлы Нәҗмиевлар гаиләсе. Үзебезнең телебезне сакларга, безнең кулдан килгән нәрсә ул. Аның өчен урамга чыгып бакырып бирә кирәк түгел. Ул өйдә саклана торган әйбер. Яңа Татар зираты бүген төзекләндерүгә мохтаҗ. Иске кабер ташлары юкка чыгып бара, навигация эшләнмәгән, зиратны саклау эшләре дә сорау уята. Бу хакта Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге Тарих институты галимнәре татарлар редакциясына сөйләде. 2016 елда зиратка вандаллар һөҗүм иткән иде. Шуннан соң галимнәр кабристанны ныклап өйрәнә башладылар. Менә бу ел ниһаять китап чыкты. Яңа Татар зиратының бүгенге хәле турында Айзат Шаймәрданов язмасында. Нәкъ 5 ел элек Яңа Татар зиратына вандаллар һөҗүм итте. Ул вакытта 100дан артык кабер ташын җимереп киттеләр. Шуннан соң бүгенгә кадәр җинаятьчеләрне тапмадылар, ләкин ишанда түгел. Әлеге татар җәмәгатьчелеге арасында зур шау-шу тудырган вакыйга Яңа Татар зиратына игътибар зуррак булуы кирәклеген күрсәтте. Ягъни зиратны саклау, аны тәртиптә тоту. Һәм шушы соңгы 5 елда нинди дә үзгәрешләр булганмы? Әлбәттә, үзгәрешләр бар. Ул беренче чиратта яңа видеокамералар, күзәтү камералары куелган диләр, кыймаларны яңартканнар. Әлбәттә, бу гына җитми. Әмма шушы үзгәрешләр арасында иң мөһим үзенчәлекне атарга кирәк. Ул да булса, әлеге зиратны галимнәр өйрәнә башлаган. Чөнки бу гади зират түгел, 2 гасырдан артык татар мирасын саклаучы урын булып тора. Ağaçlarında bunlar bir korkunç tudurarlar. Kişiler üstüne de düşürge mümkün. Kurgan ağaçlar da var. Безнең төп максат зираттагы иң борынгы саналучы кабер ташын табу. Аның кайсы аллеяда, кайсы урында ятуы билгеле, картада да күрсәтелгән, ләкин эзли башлагач кына табып булмый. Монда бит кеше дә кирә алмый, монда шардуган өстенә шардуган йөреп тә булмый. Монда шардуган өстеннән йөрергә кирәк. Монда җир инде тора-бара дефицит була башлаган. Шуңа күрә инде хәтта 2 шардуган арасына да кабер казып күмә торган булганнар. Шуңа күрә менә шундый хәл, каберләр монда bir-birine бик якын урнашкан, хәтта 2 катлы иттереп тә күмелгән. Менә шушы эзләү барышында гына да зиратның бүгенге хәлен күреп була инде. Кайбер кабер ташлары җир астына сеңеп беткән. Икенчеләре яртылаш төпкә китеп бара. Җиргә баткан тагын ярты сәләнең җир астында. Бу кабер ташы шулай 19 гасырга карый. Менә язуын карасак, Гайны Җамал Салих кызы җирләнгән монда. Иң аянычлысы, борынгы язулы татарның тарихи һәм мәдәни мирасы сукма араларында ята. Аңа басып йөриләр. Мәсәлән, менә бу ташны күрәсезме? Ул 19 гасыр уртасына карый. Менә шуны матур итеп калкытып эшләнгән язулары Әл-Харамәйн дигән сүзне күрәбез. Ягъни бу кеше хаҗи булган. Әлеге кабер иясе хаҗи, һәм аның менә Мөхәммәд дигән сүзен күрәбез. Исеме Мөхәммәд дип башланган. Инкыйлабка кадәр эшләнгән кабер ташлары күпме? Аунап ташланды хәлдә яткан. Берничә дистә 20-30 шундый ташларны күрдек без. Менә монда бер тош ватыгы, менә тош ватыклары ята. Караучысыз калган шушы кабер өстеннән чүплек ясаганнар.
Һәм мондый күренеш һәр тарафта. Безгә кирәкле иң борынгы кабер ташын шушы хәлдә бик озак эзләргә туры килде. 2 сәгать эзләгәннән соң иң борынгы кабер ташы дип саналучы кабер ташын таптык име шулай? Ниһаять менә табылды. Бик зур ачыш булды инде бу ташны табу. Менә күрәсез, инде ул кырыяның ватылган, ләкин менә чардуганнар арасында калганга күрә, аңа тиюче булмаган, шулай сакланган. 1813 елда җирләнгән Юсуф Бикбау кабере бу. Күрәсез, инде матур бизәк төшерелгән анда. Ул сирәк бу Татарстан кешеләре өчен шулай ук зур ачыш табылдык булыр иде. Һәм анда менә күрәсез, башта Коръән аяты язылган. Юсуф Бикбауның кем булганы билгеле түгел инде. Ләкин бу кабер ташыннан шушындай зур, ул чор өчен матур кабер ташы булгач, аны кем дип атарга була? Әлбәттә, бу гади генә кеше булмаган. Мондый таш куйдыру өчен ниндидер мал булырга тиеш, мөлкәткә ия булырга тиеш. Моны ясату өчен бу бит инде бәлки бу 2 ат бәясе торгандыр ул заманда. Чөнки кыйммәт торган. Шундый матур итеп бизәкләр төшереп эшләтү. Һәм менә Каюм Насыйри үзенең хезмәтендә сәүдәгәр Юсуф Бикбау улы турында мәгълүмат китергән. Безнең уйлавыбызча менә нәкъ шул сәүдәгәр булырга тиеш. Монысы шулай ук яңалык. Мәрҗәнинең бабасы, хатынының әтисе Рахманкулов кабере ташы. 230 еллык тарихы булган Яңа Татар зираты шактый зур, ул 26 гектар мәйданны алып тора. Монда якынча 150 мең кеше җирләнгән дип санала. Бүген биредә буш урын юк. Тарих институты белгечләре биредә 2 ай ярым шөгыльләнгән. Шушы вакыт эчендә 19-нчы гасырдан алып 1929 елга кадәрге кабер ташларын өйрәнгәннәр. 1000 ярымга якын кабер ташы табылды. Шуның 1300-гә якыны ачыкланды, исемнәре, даталары, менә калган 200-нең аңсында ачыклап булмады, алар җимерелгән иде һәм фрагменттар рәвештә генә сакланганнар. Это национальный пантеон татарского народа, где похоронены самые выдающиеся представители нации. И этот некрополь, этот зират, это кладбище, оно, конечно, требует особого внимания со стороны государственных органов, со стороны научной общественности, культурной общественности. Вот, и я считаю, что вот это издание, оно станет таким своеобразным катализатором к тому, чтобы общество поняло, с чем мы имеем дело, с каким богатством располагаем. Яңа Татар зираты дип аталган китапта җирләнгән 720 билгеле шәхеснең каберләре исемлеге тәкъдим ителә. Бу төрле чорда татар милләтенең иң алдынгы уллары һәм кызлары буларак танылган Татар энциклопедиясына кергән кешеләр. Әлеге китап 5 ел элек вандалларның һөҗүменнән соң языла башлый. 2017 елда Рөстәм Миннеханов зиратны өйрәнергә куша. Инде хәзер берникадәр өйрәнелгән кебек, ләкин зиратны саклау өчен дәүләттән ярдәм кирәк. Хотелось бы, чтобы со стороны государственных структур было больше внимания, заботы, хотя бы в плане обустройства таких отдельных мемориальных зон, потому что есть такие зоны, несколько зон, где наибольшая концентрация захоронений выдающихся личностей. Вот в первую очередь эти могилы обустраивать необходимо, поскольку именно к ним приходят гости Казани, приезжающие порой из других стран, и что-то менять в этом плане необходимо. Бүген зиратта навигация юк, камераларда бары якны төшереп тормый, һәм ташланды хәлдә яткан кабер ташларын тәртипкә китерү. Беренчел мәсьәлә. Бер генә юл бар, ул эпиграфика музеен оештыру. Шул гына. Мәсәлән, менә таш ята да, ул барыбер табигатьнең кырыс шартларында ул юкка чыгачак, җимереләчәк. Яңгыр тамчылары аны тишкәли, кояш та аңа тәэсир ясый. Барысын да менә җыеп алып, әлбәттә менә шул ватылганнарын, ауганнарын инде туганнары булмаган кабер ияләренең ташларын җыеп алып, музейга урнаштырсак, шундый бер эпиграфика музее ачсак, менә ул вакытта без үзебезнең мирасыбызны саклый алачакбыз. Хәзер Айдар Гайнетдинов ачыклаган борынгы кабер ташлары турында аерым зур китап чыгарырга җыена. Хәер, ул инде әзер. Китапны бастырырга акча гына табасы калган. Айза Шаймарданов, Татарлар, Казан.
Удмуртияда дини укулар башланды. Курслар республиканың һәр мәчетендә дә оештырылачак. Быел ислам дины нигезләренә төшенергә теләүчеләр саны аеруча күп ди мөгаллимнәр. Мәсәлән, Ижауда шәкертләрне 3 мәчеттә дә төрле көннәрдә берничә төркемгә бүлеп укытачаклар. Районнарда, авылларда яшәүче дин кардәшләребез дә читтә калмаячак. Удмуртия мөфтияте тарафыннан үз имамнары булмаган һәр мәчеткә дә дини белгечләр җибәреләчәк. Тулырак алдагы сюжетта. Гыйлем алу бишектән ләхеткә кадәр. Равил Газизов Ижауның Җәмигъ мәчетендә дәресләргә балалары белән бергә йөри. Үзе дә берничә ел мәчеттә хәзрәт вазифасын үтәгәнлектән дини белем алуның мөһимлеген аңлый. Динне без бишектән ләхеткә хәтле аларга тиеш һәм аны үтәргә тиеш. Ассаламу алейкум. Это что? Это мольба своему брату мусульманину. Ты желаешь своему брату мир, и ты желаешь своему брату добро, чтобы всячески Аллах Субхану ва Тааля помогал. Ислам нигезләре буенча беренче дәресләр Ижауда 1990 елны оештырылган. 31 ел эчендә әлбәттә үзгәрешләр күп. Иң мөһиме, һәр мәчеттә дә тәҗрибәле укытучылар җитәрлек. Дәресләрне атна дәвамында төрле төркемнәргә бүлеп укыталар. Якшәмбе көнне без укытабыз, теге фақат гарәп телен, гарәп графикасын укырга өйрәнергә, намазлар, гыйбадәтләр. Аннан соң бар лекционный дәресләр бар безнең. Дәресләр бара ирләргә дә, хатыннарга да бер вакытта ук. Шул ук вакытта аларның балалары инде балалар белән киләләр, алар Коръан ятлыйлар. Коръан дәресләре бара. Ижау белән бергә Сарапул шәһәрендә дә дини укулар башланды. 30 бала һәм өлкәннәрдән 70 кеше мәчеткә дини гыйлем алырга йөри. Кемдер парта арасына быел беренче тапкыр утырса, ислам нигезләрен, гарәп телен 3 ел дәвамында өйрәнүчеләр дә бар. Коръаннар чыгабыз менә җыелып, җәмәгать Коръан дип атала инде. Шулай укыйбыз инде хәзер өйрәндек кебек инде. Уку безгә бик ошый, бик әйбәт. Хәзрәт безне бик әйбәт итеп укытты 2 ел. Без бөтен гарәп хәрефен, Коръанны әйбәтләп укырга өйрәндек уже. 1-2 аятның тәҗвид кагыйдәләрен аңлатып чыгару бер-беребезгә һәр беребездә. Дәресләр шулай ук берничә төркемгә бүленгән. Елдан-ел белем алырга теләүчеләр саны да арта ди мөгаллимнәр. Шунысы сөендерә. Мәчетләрдә укучыларның күбесе курсларны тәмамлагач, дини гыйлем алуларын дәвам итәләр. Аллага шөкер, бу 2 еллык курста беренче нигезләр өйрәнеп, алиф, бә, тәфә, иман сүзләрен, намаз, гыйбадат, асыл нигезләребезне, гадәтләребезне өйрәнеп китәбез. Аннан соң инде теләгән кеше дәвам итә укуларыбызны 3нче курста. Теләге булганнар иман йортларына, татар теле курсларына да йөри алачак. Дәресләр Ижау, Сарапул, Можга шәһәре мәчетләрендә октябрь аенда башланачак. Удмуртиядән Назир Нигъманов, Эльвира Вахитова, Татарлар. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның 2нче өлешендә. Пермь крае Ишим авылы уңганнары. Авылда халык мал асрый, игенчелек белән шөгыльләнә, ләкин кайберләр элегелектән инде безнең авылда да шулай ук кырт караганнар. Тукай районыннан милли жанлы Нәҗмиевлар гаиләсе. Үзебезнең телебезне сакларга, безнең кулдан килгән нәрсә ул. Аның өчен урамга чыгып бакырып бирә кирәк түгел. Ул өйдә саклана торган иде. Пермь краенда яшәүче татарлар турында сөйләүбезне дәвам итәбез. Исегезгә төшерәбез, биредә 115 мең татар гомер кичерә. 120дән артык татар авылы бар. Бүген юлыбыз Ишемгә. Салада яшәүче тырыш, эш сөючән милләттәшләребез турында сөйләрбез. Булдыклы кеше таштан икмәк чыгарыр диләр. Язманы карыйк. Кайда гына булса да кешене туган җире тарта. Еллар үткән саен авыл кешесе табигатьне, сала киңлекләрен сагына, авылга якыная башлый. Рафис Габдуллажанов күп еллар Пермь шәһәрендә җиһаз фабрикасында эшләгән. Бер заман барысын да ташлап, туган ягы Ишим авылына кайтырга була. Әниләр исән чакта кайтырга уйдай угай. Артта әниләр киткәч, күпмедер вакыт үткәч, кире бердек булай. Азрак утыртып, шулай итеп уйладым. Кайтып, может, просто күңелгә килешә шул эш. Агач белән эшләү, именно агач белән. ДСП белән түгел, именно агач белән.
2014 елда Рафиз Габдуллажанов остахана ясап чыга. Эш кораллары ала, башта ишек ясап карый, аннан авыл халкы моны күреп заказга эшләвен сорый башлый. Ишекнең төрлесен, тәрәзәләр, эскәмияләр, урындыклар, балалар өчен җиһазлар ясый. Агачның да җаны бар ди. Агач нитеп тора, йөреп тора. Например, ишекне куйдыгыз ди. Тегендә торганда городской квартира. Ул отопление эшләмәгән чакта нитеп ябылмаска ябыша. Хатта отопление кабызлар сәкезгедә сарады җиңел итеп ябыла башлады. Начның тере була инде. Йөреп тора нач. Ишим авылында халык элек-электән мал асраган, игенчелек белән шөгыльләнгән. Ренат һәм Элиза Габдуловлар 2017 елда үзара килешәләр дә крестьян фермер хуҗалыгы булдырырга уйлыйлар. Ират заманында ерак юлларга йөреп тә эшли, аннан җаваплылыгы шикләнгән җәмгыять ачып җибәрә. Хатыны Элиза математика укытучысы була. 4 ел элек 3 миллион сумлык грант тоталар. Шуңа үзләре дә өстәп 64 баш мал алалар. Хәзер инде аларның саны 170-кә җиткән. Государство безгә помогает, конечно. Вот на маточной поголовье 10 мең каждый сыерга акча бирә государство. 4 ел эчендә откормга куйган үгезләрне сдавайтабыз, шуның файдасына яшибез. Но бу эш безгә бик нык килешә. Шундый Герефорд породасы, шундый спокойный сыерлар, спокойно йөриләр, карауга бөтен нәрсә килешә. Герефорд токымы ит өчен үрчетелә, сыерларның сөтен саумыйлар. Бозаулар имчәктән 7-8 айга кадәр аерылмый. Бу токым төрле һава шартларына да түзем. Кырыс климатка яраклашкан. Габдуловларда 6 кеше эшли, мал да карыйлар, җирдә эшкәртәләр. Җир эшләрен эшкәртәбез 900 гектар, 400 гектарын ашлыклар белән эшкәртәбез. Калган 500 гектары пешән әзерлибез. Многолетний травы шунда чәчәбез. Шулай итеп көн күрәбез. Алга таба шул ук башны арттырырга исәп 5 ел бизнес проектны тәмамлап, аннан тагын да дальше барарга. Пермь крае бал ягы, биредә умартачылар гаять күп. Ләкин бу хезмәтне һәркем булдыра алмый, аның серләре бар. Ул кортчылар һәрбер кортның җаны бар шикелле итеп карыйлар. Менә бер генә бер кортларын сытып изеп куйсалар, аларга инде ул трагедия, кайгыралар алар. Алар һәрбер умартаның кортының инде гадәтен беләләр, аларның нинди нәрсә эшләрләреннән башлап беләләр. Әнә шундыйлар. Әнә шул кешеләргә мәгәен карый алалардыр. Кортларны шулай дип уйлыйм. Илшат Дәүләтханов инде 40 елдан артык корт карый. Барысы да узган гасырның 80нче елларыннан башлана. Әтисе озак еллар иген игеп алдынгы комбайнчы булып эшли, лаеклы ялга чыгар алдыннан колхозда умартачы булып хезмәт куя. Пенсия чыккач, үз хуҗалыгында балкыртлар эргәтә җибәрде. Мин ул шакларда булыштым. Әтием вафат булып киткәч инде, гәл сорый торган иде. Мин үлеп китсәм, улым кыртларын карарсыңмы, юкмы дип гәл шундый сорау булды инде. Әтигә ышандырып калдырдым инде, үлүенә 11 ел булып китте. Аллага шөкер, пасикасы исән сау, кайгырып ятмасын тим инде. Хәзер аларның 17 оясы бар. Бу инде гаилә эшенә әверелгән. Кортларның һәрберсен яратып, хезмәтләреннән тәм табып яшиләр. Ә бит тырышып, җаның тәнеңне биреп эшләгәндә генә уңышка ирешергә мөмкин. Милләттәшләребез моны һәр чак аңлый. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Ишим авылы, Пермь крае. Тапшыруыбызда гөрләтеп яшәүче үрнәк татар гаиләләре турында еш сөйлибез. Бүген дә сезне шундый бәхетле парлар белән таныштырасыбыз килә. Тукай районындагы мөриталар. Сүзебез Илдус һәм Гөлүсә Нәҗмиевлар турында. Баһадирдай 3 ул тәрбияләп үстергәннәр алар. Бүген оныкларның кадерле әби-бабалары. Җыллык бөркелеп торучы бердәм милли җанлы татар гаиләсендә кунакта Гөлия Садыкова булып кайтты. Монда һәр урыннан ниндидер бер рәхәтлек, тынычлык бөркелә. Хуҗаларның тормышы матур, нык булгач, әнә, майда өрми, елмаеп кына тора. Нәҗмиевларның бәрәңге алырга әзерләнеп йөргән чакларына туры килдек без. Шәһәрдән уртанчы уллары Айдар гаиләсе белән булышырга кайткан. Хәзер рәхәткә чыктык, безгә эш юк. Оныклар карап читтән генә күзәтеп утырабыз ди йорт хуҗасы Илдус Нәҗмиев. Быел
7 кызыл бәрәңге тоттык. Ул моторрак та, күбрәк тә уңыш бирә сары бәрәңгегә караганда. Быел инде умартачылар айта бит әле, бал ясаучы кешеләр инде. Былтырга караганда быел начаррак дип. Без дә шулай дип әйтәбез. Былтыр яхшырак иде уңыш. Яңгыр азрак булды быел. Ләкин булганына шөкер итәргә кирәк ди Илдус абый. Бәрәңгедән кала бакча тутырып яшелчәләр үстерәләр, җиләк-җимеш агачлары да җитәрлек. Эре терлекләре булмаса да тавыклар тоталар. Хатын белән икебезгә бер хәрәкәт. Дөнья мәшәкатьләреннән ял итә торган урын ул бакча ди Илдус Нәҗмиев. Ә Гөлүсә ханым бу мизгелдә токмаш басып бик тәмле аш әзерләү белән мәшгуль иде. Безнең гаиләбез шимбә якшәмбе кайткач менә шунда җыелып, без токмачлы аш яратабыз. Балаларым минем токмачлы аш ашап үстеләр инде, татарның яраткан токмачлы ашы. Гөлүсә ханым Актаныш районы кызы, Минзәлә педучилищесында белем алган. Аннан соң шул районның Иске Иркенәш авылына укытырга җибәрелә. Шул мәктәптә Алабуга педагогия институтын тәмамлап кайтып, инде 1 ел укытырга өлгергән яшь белгеч Минзәлә егете Илдус Нәҗмиев белән танышып, 1985 елда гаилә корып җибәрәләр. Аннан Чаллыга күченеп китәләр. 1988 елда Тукай районының Новый поселогында яшиләр. 3 ул тәрбияләп үстергәннәр. Олы уллары белән кичкенәләре төньяк башкалада яшиләр, эшлиләр. Бүген инде 3 киленебез, 5 оныгыбыз бар. Балаларымнан бик канәгать. Инде 15 ел үз йортыбыз белән яшибез, әмма фатирда торганда да йорт каршына сарай төзеп, терлекләр тоттык ди Гөлүсә ханым. Хезмәт тәрбияли балаларны. Ирем инде олар 10-12 яшьлек 2 малай, Алмазым белән Айдарым. Ул вакытта сарай тотып, иртән мәктәпкә киткәнче сарайны карарлар иде. Аннан соң кайткач карарлар иде. Көне буена ятибез ул эштә, мин мәктәптә. Шулай итеп балалар үзләренә берсем ул вакытта чыкты бит инде компьютерлар. Компьютер сатып алдылар, шул малларны сатып. Мотоцикл алдылар, шул малларны сатып. Менә шулай итеп балалар хезмәт тәрбиясендә тәрбияләнделәр. Айдар инде бик нык атлар да ярата ул. Абысы белән конюшняга атлар карарга йөрерләр иде. Алар шуңа карамастан мәктәптә бик яхшы укыдылар. Айдар ул көмеш медаль белән бетерде. Алмаз көмеш медаль белән бетерде. Азат инде алтын медаль белән бетерде. Шуңа күрә хезмәт бер качан да балаларга комача уламый дип әйтәсем килә минем. Гомумән балаларны милли җанлы итеп тәрбияләүгә омтылдык. Миллилек хисе иң беренче гаиләдә салына диялар. Без моңа үзебез дә инандык. Йортларына керүгә үк безнең игътибарны диварга эленгән шәхесләрнең портретлары җәлеп итте. Аларны инде 5 ел дәвамында Илдус абый туплый икән. Мин иң беренче үземнең хөрмәт иткән шәхесләрне куярга теләдем инде. Әле җитмәгән урыны бар. Минем монда президент җитмәй. Рөстәм Миннеханов җитмәй. Ни өчен? Чөнки аның татар халкы өчен эшләгән соңгы еллардагы эшләре мин аны бәяләп бетерә алмыйм. Менә нинди теләк сезнең милләттәшләребезгә? Милләттәшләребезгә без нәрсә булдыра алабыз? Без булдыра алабыз хәзерге көндә үзебезнең телебезне сакларга, безнең кулдан килгән нәрсә ул. Аның өчен урамга чыгып бакырып йөрергә кирәк түгел. Ул өйдә саклана торган әйбер тел. Семьяда, гаиләдә саклана торган әйбер. Башка гореф-гадәтләрне сакларга, татар халкын саклаган нәрсә, татар халкын дөньяга талыткан нәрсә, ул безнең сабантый. Дөньяда бер генә халыкта да аның ише милли бәйрәм юк. Әңгәмәдәшебезнең Сабантуй дип сөйләве юкка түгел. 3 уллары да көрәшче, өй түрләрендә дан почмагын булдырганнар. Мин көрәшкә гашык кеше. Үзем әллә ни зур уңышларга ирешмәсәм дә, хыялларымны балаларда тормышка ашырдым ди. Бу аларның өчесенең алган бүләкләре бераз инде алар өчесе дә мөмкин булган дәрәҗәләрнең барсында алдылар өчесе дә. Әйтәбез, спорт ustaсы дип өчесе дә Россиянең татар көрәше буенча, Билбау көрәше буенча дөньяда да катнаштылар. Төпчек малай минем, уртанчы малай дөнья беренчелегендә катнашты. Көрәш нәселләрендә дә 2 яктан да көрәшчеләр бар. Хәзерге көрәшчеләргә мөмкинлекләр шул кадәр зур, рәхәтләнеп шөгыльләнергә генә кала ди Илдус әфәнде. Үзе ул Новый поселогында спорт мәктәбендә көрәш түгәрәген алып бара. Уртанчы уллары Айдар да индекләмгә чыкмаса да, көрәштән читтә түгел. Чаллы көрәш федерациясенең җитәкчесе. Көрәш безгә бик ярдәм итте инде, миңа үземә ярдәм итте. Юлны табырга, дөрес юлны табырга. Иптәшем дә бик яратты көрәшне, шуңа аның ягыннан тарафыннан ярдәм бик күрдем үзем. Өйгә кайтканда, ничәдә кайтаммы, кайтмыймы? Өйгә кайткан булмай инде, сен әйткәнчә.
Сбордан, сборга, тренировкадан, эштән тренировкага. 2011 елда Әгерҗе районы кызы Наилә белән гаилә корып, бүген 3 кыз тәрбияли алар. Әйтеле күбәләк, сөйләшик бергәләп, бу кадәр күп ышып, ормыйсын син ничек? Ничек көн күрмешен, ничек сын тормышын? Сөйләк бирче тызып, табаламсын ризык. И туган тел, и матур тел, әткәмәнкән теле, дөньяда күп нәрсә белдән, син туган тел аркылы. Тәрбия дигәннән әтиләр, әниләр безне нык дөрес тәрбияләделәр. Дисциплина дигән әйбер эшли иде бездә. Чисталык, пөхтәлек уларга тиеш. Ират бер сүз әйткән икән, бүтән кире сүзенә кайта алмый инде. Шундый хөрмәт итәргә улларны, хөрмәт итәргә иптәшеңне, хатын-кызларны. Балаларга иң яхшы тәрбия шәхси үрнәк. Бәхет төшенчәсенә аңлатманы Хуҗабикә Гөлүсә ханымнан сорадык. Бәхетле булу өчен беренчедән яраткан эшең булырга тиеш. Тулы гаиләң булырга тиеш. Ул инде гаиләдә табак савыт шалтырамыйча тормый диләр бит инде. Табак савыт ул шалтырарга да тиеш. Ватылмасын. Аны бергә төзәтергә ясын ватылса. Гөлия Садыйкова, Татарлар, Тукай районы. Бүгенгә менә шулар, мөхтәрәм милләттәшләребез. Кайда гына яшәсәк тә, изге гамәлләр кылып, татар булуыбыз белән горурланып яшик. Йорт җирләрегезгә иминлек. Сау булыгыз.